7-нче локация. Коридор буйлап узыйк. Глобаль реконструкция. 2000-нче елларда бинаны төзекләндерәләр, әмма моңа 20 ел үтте. Бинага ремонт кирәк иде. Нур яшьләр үзәге шәһәрдә реконструкция башланган беренче яшьләр үзәгенә әверелә. Архитектур десант командасы эскизлар тудыра һәм 2018 елда бинаны төзекләндерү башлана. Ул 2020 елда тәмамлана. Әгәр 2000 елларда Чаллыда яшьләр үзәкләре яшьләрне җәлеп итү һәм җинаятьчелекне киметү өчен барлыкка килгән булса, 2017 елда яшьләр шәһәрдән китмәсен өчен шартлар тудыра. Нур Чаллы яшьләр үзәген реконструкцияләү проектын Наталья Фишман командасының турыдан-туры катнашуында булдырыла. Проект кураторы Nowadays архитектура бюросы партнеры Наталья Масталерш. Төп проблема шундый була. 90-нчы елларда ачылган объект элеккеге популярлыгын югалта. 3000 квадрат метр мәйданлы бинага көненә 250 кеше генә килә. Ремонттан соң Татарстанның иң зур яшьләр үзәге шәһәр инновацияләре инкубаторына әверелә. Реконструкция 3 ел бара. 2020 елның 23 сентябрендә Нур яшьләр үзәге яңадан ишекләрен ача. Киләсе локация. Лекторий залындагы тимер ишек.